Каруан белән кайту юлына чыккач, Халимәнең дөясе иң алдан бара торган булды. Ни кадәр тырышсалар да, Халимәнең артыннан җитешмәделәр. Халимәгә әйттеләр: "Я Халимә, синең бу дөяң ничек булай бик йөгерек булды? Һәм нидән булай куәтле булды?" диделәр. Ул көнне кичкә кадәр бардылар. Бер җиргә барып кундылар. Халимә көне буена бер ни ашамаган иде. Шуңа да карамастан, күкрәкләре туп-тулы сөт булды. Уң күкрәген Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бирде. Сул ягыннан үзенең баласын имезде. Халимә моны күреп хайран калды. Ире килеп дөяне сауды. Дөя дә шул кадәр сөт бирде ки, икесе дә ашап туйдылар. Халимә: "Бу бала мөбарәк баладыр. Аның бәрәкәте белән минем сөтем дә, дөянең сөте дә артты", дип, ире белән икесе бергә сөенештеләр. Өйләренә кайткач та ни генә эшләсәләр дә, эшләре уңга барды. Дөяләре һәм куйлары симерде. Гарәпләр үзләренең көтүчеләренә: "Сез дә көтүләрегезне Халимәнең көтүе йөргән җиргә йөртегез", дип әйтерләр иде. Көтүчеләре: "Халимәнең маллары ничек симермәсен? Авызларын җиргә куйсалар, яшел үлән ашыйлар. Безнең малларыбыз ашарга бер ни тапмыйдыр", дип әйтерләр иде. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм көн дә шул кадәр үсте ки, башка балалар бер айда шул кадәр үсмәсләр иде. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм 2 яшенә җиткәч, Халимәне сөттән аерды. Байтак зур огланчык булган иде. 2 елдан соң Халимә ире белән Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне Мәккәгә алып килделәр. Әминә: "Огланчыгым Мөхәммәд зур булган икән инде. Инде безгә тапшырыгыз, безнең янда калсын", дип әйтте. Халимә: "Безнең гадәтебез шулдыр. Огланчыкны 7 яшенә кадәр җиткәнче тәрбия кылырбыз. Аннан соң ата-анасына тапшырырбыз", диде. Шул рәвешле Мөхәммәдне яна алып киттеләр. 1 ел тагын тәрбия кылдылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм 3 яшенә җитте. Бер көнне бала-чага белән уйнаган вакытта Җәбраил галәйһиссәләм килде. Күкрәген ярып, эченнән оешкан кан чыкты. Шуннан соң Халимә һәм аның ире Әл-Харис бик курыктылар. "Бу Мөхәммәд тиле булмаса ярар иде", диделәр. Алар моны җен эшедер дип уйладылар. "Сәламәт чакта анасына тапшырырга кирәк", диделәр. Халимә: "Әүвәл күрәзәчегә барыйк, ни буласын белик. Аннан соң анасына тапшырырбыз", дип әйтте. Күрәзәчегә барып, бу угланчыкны Мәккәдән алдык. 3 ел аны тәрбия кылдык. Күптән түгел аны җеннәр рәнҗетте. Бу бала белән ни булыр? Әгәр дип гына булыр булса, безгә хәбәр бир. Шуңа бәйле рәвештә эш итәрбез", диделәр. Күрәзәче: "Бу баладан ни галәмәт күрдегез?" дип сорады. Халимә бу вакыйга булды дип кыссаны сөйли башлады. Күрәзәче әйтте: "Син тик тор, огланчык үзе сөйләсен", диде. Шул вакыт Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм кыссаны әүвәленнән ахырынача сөйләде. Күрәзәче урыныннан сикереп торды. Мөхәммәдне кочаклады, кычкырды, фөрьяд кылды. Әйтте: "Эй бәндәвиләр, сезнең пытларыгызны йөз түбән төшергән ушбу баладыр. Моны пәрә-пәрә кылыгыз һәм тәнен дә шул рәвешле кисәк-кисәк итегез. Аңа мөмкинлек бирмәгез", дип каты кычкырды. Бәдәвиләр җыелышып килделәр. Халимә торып Мөхәммәдне алды, кочаклады. Әйтте: "Эй күрәзәче, син бу баладан да тилерәк. Ни сүз сөйлисең син?" диде. Аннан иртәгесен Әл-Харис белән Халимә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне Мәдинәгә алып киттеләр. Шул рәвешле Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне анасына тапшырдылар. Мәдинәгә җиткәннән соң Халимә Әминәгә әйтте: "Бу бала зур булды. Инде анасы белән торса яхшырак булыр", диде. Әминә әйтте: "Син алып киткән вакытта 7 яшенә хәтле тәрбия кылырбыз дидең. Сиңа ни булды? Кире кайтардың", диде. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең анасы ышанмады. "Әлбәттә, моны миңа китерүдә бер эш бардыр. Югыйсә китермәс идең. Тугры сөйлә", диде. Ахыр чиктә Халимә вакыйганы сөйләде. Әминә әйтте: "Курыкма. Бу баланы үтерергә бер кемнең дә көче җитмәс. Җен пәриләрдән дә аңа зарар килмәс", дип әйтеп, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне алды.
Халимәгә күп бүләкләр биреп, аны ризалатты. Халимә сөенеп китте. Мөхәммәд саллаллаху алейхи вәссәләмнең анасы Бәну Наҗар кабиләсеннән булган туганнарын зиярәт кылыр өчен Мәдинәгә барып йөри иде. Аның мәрхүм ире Габдуллах та шунда күмелгән иде. Чөнки ул сәүдә эшләре белән Мәдинәгә барган вакытта авырып китте һәм шул сәбәпле шунда дәфен кылынган иде.